Her vakit jingüler alıp kelегез. Alga Akbars, alga! Әллә Галиапаның шушы сүзләре хәер фатиха булды, әллә башка сире бар. Бу атнада Акбарс җиңде. Рөстәм Миннеханов социаль селтәргә куйган шушы әбиле роликтан соң хоккейчылар аның йөзенә кызыллык китермәде. Роликта төшкән Галиапа Оренбур өлкәсенең Султакой авылыннан, яше 77дә, Казаннан ерак булса да, ул кичләрен телевизор экраны аша башкалага кайта һәм яраткан командасы өчен җан ата. Biz кычкырабыз гол, кычкырабыз әйдәгез, кычкырабыз Акбарс алга. Роликны Галиапаның оныгы Алия төшергән, команданы рухландырасым килде ди. Бу минем әби, минем картени, ул хоккей ярата, карый һәм җиңү тили Акбарска. Бу сезонда голлар аз булса да халык күп йөри. Җанатарлар барганда да, кайтканда да уен нәтиҗәсе турында сөйләшә. Составта йолдызлар күп, бердәмлек юкмы? Тренер белән мөгамәлә барып чыкмыймы? Бросать надо шайбу. Күбрәк голлар кирәк, да? Ну, чтобы выигрывать, надо бросать. По броскам, вот даже в статистику карыбыз, анда азряк безнең командада. Бу сезон әзгенә слабовато было. Акбарс алга. Тәҗрибәле тренер, спортта сатаклы хоккейчы Геннадий Мастов Акбарстарның бу сезондагы җиңелүләренә битараф кула алмаган тагын бер тамашачы. Ул проблеманы тирәндәрәк күрә. Каждый болельщик хочет каждый раз, чтобы Акбарс выиграл. Әлбәттә, җанатарлар һәр чак җиңү көтә. Һәм инде команда уңышка ирешә аласың. Бары тик бер йодрык булып тупланган коллектив кына көчле. Тренерның да, уенчыларның да уртак фикердә булуы шарт. Аннан соң тырышмыйча, тирләмичә генә җиңү булмый ул. Һәркем үзен аямыйча алга омтылырга тиеш. Бердәмлек һәм аңлашу булганда гына уңышка өмет бар. Приходит победа. Акбарс узган берничә уеннарда гына Авангард Торпедо нефтехимикка оттырды. Октябрьдә 12 уенның 9-ында оттырдылар. Кемдер физик яктан араларды, тик уен графиги бөтен командалар өчен уртак. Хәзер буздагы күрсәткечне яхшыту өчен Казанлар ялларсыз күнекмәләр ясый. Турнир таблицасында Акбарс нибары ахырдан 2-нче, ягъни 7-нче урында. Хәтта плей-оффка барып җитү мәсьәләсе дә шикле булып тоела башлый. Тренерда да сәбәп бар дип уйлыйм мин. Чөнки безнең тренер әлбәттә танылган тренер. Әмма мен кадәр ул күбрәк хоккейдан инсан танылды мотиватор буларак, егетләрне рухландыручы буларак. Әмма безгә бу егетләрне рухландыра кирәкми? Бу егетләргә менә бераз тактика җитми. Сезон башыннан ук проблемалар башланды. Диктор Акбарс җиңелрәк карады кебек беренче матчларга һәм шуннан соң ниндидер психологик китте командада. Ул инде уенга да бәйле, ул ниндидер мөнәсәбәтләргә дә бәйле. Минем уйлавымча, уенчылар арасында һәм уенчылар белән тренерлар арасында. Ләкин алар закка сузылды дип әйтә алмыйм. Хәтта ниндидер имеш-мимешләр яисә конфликтлар бетсә дә, уен бармады. Син дә мулла, мин дә мулла, атка пишән кем сала ди бездә халык. Акбарс катнашындагы уеннар һәр вакыт катлаулы һәм каршылыклы үтә. Бу инде еллар дәвамында исбатланган үзенә күрә спорттагы бер канунга әйләнде. Һәр көндәш максатчан рәвештә нәкъ менә Казан клубын җиңәргә дип килә. Шуңа күрә буздагы һәр уен плей-офф ярышларын хәтерләтә. Күп уеннар овертайм буллит белән төгәлләнә. Алымнар һәм тизлек җитеп бетми ди белгечләр. Геннадий Мастов әйтүенчә, Акбарсның электә йолдызлы составта уйнаганы булды. Әйтик 2014 ел. Ул чакта Акбарс составында НХЛ йолдызлары иде. Я думаю, что на выезде легче играть, чем дома. Читтә уйнау сериясендә Акбарсларга җиңелрәк булырга тиеш, чөнки җанатарларның көчле басымы булмаенча алар фикерләрне туплап, хаталарны төзәтеп, үз уеннарын табарга тиеш. Әмма тулы аренада уйнау бу атнадагы матчта Акбарска җиңәргә комачау итмәде. Александр Радулов 3 гол кертте. Бу уңышны оннан сезон башыннан бирле көтәләр иде. Мы будем стараться. СКА белән узган очрашуда күренгәнчә команда бергә тупланды. Кемдер бузда хата ясый икән, икенчеләр шунда ук аны төзәтә. Без хәзер һәр уенга ахыргы сынауга чыккан кебек әзерләнәбез. Хәзер Акбарска иң мөһиме җиңү рухын югалтмыйча, Галиапа әйткәнчә, алга барырга кирәк. Даже намазларымда кола инагда шуны карап утырам. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Владимир Гурьянов, Яңа Гасыр каналы.